Нигәне куасың? Ул безнең алмагачны кимергән. Хәзер алмагачыбыз авырырга мөмкин. Аның яфраклары саргая, үзе кырып кала. Аннан соң ул алма бирми башлый. Агачлар да авырыймы? Авырый, кызым. Хәтта кырып, үлеп тә китә. Безнең алмагач та кырыймы инде, әти? Бәлки, кырмас? Шуннан соң Рәмилә авыру агач янына көндә килеп йөри башлый. Үзе кырып кала. Аннан соң ул алма бирми башлый. Агачлар да авырыймы? Авырый, кызым. Хәтта кырып, үлеп тә китә. Безнең алмагач та кырыймы инде, әти? Бәлки, кырмас? Шуннан соң Рәмилә авыру агач янына көндә килеп йөри башлый.